Безнең әти авыл советы председателе, аның секретары да райком Иратия. Хәзер мин мәктәптән кайтып киләдер идем. Bir kız benim karşıga жүгереп килә. Әтигезнең сезне сугышка алып китәләр икән дип. Мин жүгереп тәйгә кайтып кердем, җыгылдым да, бурыннарым да канады. Менә шулай иттереп әтине сугышка озаттык без икенче көнне үк. Әти сугышка чыгып китте. Әтинең байтак вакытлар хатлары килмәде. Без үлгән инде дип торганда, без 5 бала Кисел урманына мин түнтәрнеке бит. Кисел урманына агач бутап утырап кайтырга төштек. Шуннан кайтадырык 5 бала утыннарны төядек, кайтарга чыккан идек. Bir каршыга, bir соснаныкы, bir таныш әби килә. Менә булай иттереп хат күтәргән. Әтиегезнең хәбәре бар дип кычкыра. Без бишебез дә җылыйбыз. Кайсыбызныкы дип. Шуннан мен кайтты да бу, мин аны сөйләп башсам үзем дә җылый башлыйм инде. Шул 5 бала да каршысына килеп бастык дигәннең хатны алдым мин. Безнең әтинеке икәне билгеле, әтинекене китеп алдык та бөтен балалар да җылыйлар. Хәзер бишебез дә җылап, шулай итеп өйгә кайттык. Өйдә тормыш түгел инде хәзер сугыш башлангач, әле сугыш башланганчы тормыш бик авыр булмады. Чөнки әле әзрәк ашарларга бар иде. Шуннан ноябрь айы хәзер барсак басуда кар инде менә шулайрак кына. Шушай иттереп bir кеше ярып бара, будай башын шүпләп чиләкләргә тутырабыз да капчыкларга салабыз. Менә шушындый авыр тормышларда капчыкка тутырып, аны капчыкка тутыру гына түгел әле, аннан соң амбарга куйгашына әйнигә куйгач, менә әйтә белмим инде мин, ат белән суктыралар яны әйләндереп. Кичкә безне ат куарга куялар. Менә шул ат куйган җирдә 11-гә хәтле эшлибез дә, кайтып чыклыйбыз да, иртәсен тагы шул будай баш чүпләргә барабыз. Менә шушылай итеп, шундый авыр тормышларда яшәдек. Шушы будай башын чүпләп кайткач, минем сеңлем авырта башлады. Мине бабай дигән кеше ул түнтәрдә, шул бабай мине агач башында күргәндә, теге мылтыкның полисы юк, атып куркытырган иткән. Шул кар астына кирдем дә шундым, ничек менә кичкенә җирдә төп башы булган. Төп башына төшсәм үлгән буладыр идем. Менә шул кар эченә кирип шумганмын да, шул кичкенә генә бала тагы да исән калганмын. Шулай итеп кала. Без шактый зур классларга җиттек, сугыш туктар җиллар җитте, тормыш шуның кадәр авыр. Менә мәктәп балалары булса мин сөйләр идем аларга. Менә шундый авыр заманаларда газет кырыйларына язып укыдык без. Безгә уку булмады. Без шул 8-7 класска хәтле укыдык та, мине Шипияга әти укырга җибәрде апай белә. Дитсатта бар инде, дитсатка җыр дәресенә дип 8 классны укып чыгаргач та балаларны җырга өйрәтергә дип куйдылар. Хәзер әти әйтә, әтиләр сугыштан кайтты инде хәзер. Ни ди? Ишаласы бар ди, апайын Сания укысын ди, син укымыйсың ди, менә дитсатта эшләгәченнән әз булса да акча була, иш алабыз ди. Менә шулай итеп мин 8-ны укыган кие калдым. Менә шул надан башым белән һаман да эшләдем. Әле дә яшим, 83 яшьне тутырам. Менә быел Алла биргән булса, бик авырлыклар күрдек. Сугыш вакытлары Аллаһ Тәгалә яңадан күрсәтмәсен. Элекке шикелле телевизор карау юк. Әниләр нәрсә кушса, шунда җигрәбез. Әниләр кайтышка бакчаларны кикмәнләп куябыз, бөтен эшне эшлибез. Сугыштан соң тагы да авыр булды тормыш. Сугыш вакыты тагы әзрәк теге алдагы тереклек белән торды әле ул. Менә шул сугыш вакытыннан соң бик авыр тормышның минем бик йөрәгемә төшкән бар. 8-нче классны укырга төшкәч, миндә Исхакова фамилиям, укытучым да Исхаков. Сеңем ди, синең әтиянең юкмы әллә дип сорады. Менә йөрәккә төшкәне генә кайбыракта искә төшә. Бар, мин әйтәм, нишләп? Әйтәм инде шунда ди. Мин әтинең иске тиларикын сынтыш киеп, Шепияга укырга бардым. Bir иске итек киеп астына салган инде ул. Шуңа әйткәндер инде ул аны. Мин аны сонтын аңладым, башта вакытта аңламадым бала булгач. Кайттым да җыладым әниләргә. Менә һаман да эшлим, укудан гына түгел, кешенең йөрәге дә кирәк икән. Менә шул йөрәге булгачыннан эшләп, менә шушы яшькә җиттем, Аллага шөкер. Хәзер инде безне дә искә ала башладылар. Биргән бүләкләр өчен дә бик зур рәхмәт. Аллаһ Тәгалә бер генә балага да сугыш афәтләре күрергә язмасын. Ул Украинадагы сугышка да мин телевизорда җибәргәнем юк. Кешедән ишетеп кенә беләм, җылый башларым сугыш вакыты дип. Bir balada tilmirib яшәмәсен, Аллаһ Тәгалә ата-ананың сүзләрен тыңлап, безнең сугыш вакытындагы әти, әни дип кенә торган ниләребез хәзерге балаларга да күчсен. Тукта компьютер уйныйбыз әле, әзрәк булса да
Уйник аннары төшеп эшләрбез дип әйтә торган түгел. Менә хәзердә менә шушы бездән үрнәк алып, әз булса да әтиянигә булышып, әтиянине хөрмәтләп яшәргә кирәк. Аллаһ Тәгалә безгә күчтәнә шибәргән өчен барсына да бик зур рәхмәт зурлаган өчен Ходай Тәгалә бер балага да, бер кемгә дә сугыш афәтләре күрергә язмасын, илгә тынычлык бирсен, түрәләребезгә сабырлык бирсен, илләребезгә яңгырлар яу, уңышлар булып, балалар бәхетле яшәсен. Яшын аратылар кейін жаралап уздың, күміш қыңғыр аулып баратта, мені сияліп затып қалдым сені, бүтрәләніп өскен аратыға. Мені сияліп затып қалдым сені, бүтрәләніп өскен аратыға. Басылмады йөрәк ярсуларым, басылса да юллар түзаны. Her gün irten işke bargan şakta, şu naratqa qarab uzamin. Her gün irten işke bargan şakta, şu naratqa qarab uzamin. Әлдә булса минем йөрәгемдә, көмеш қыңғыр аулар шыңлыйлар, урман буендағы яшын аратылар, сине қалдырған күйне жырлаялар. Урман буендағы яшын аратылар, сине қалдырған күйне жырлаялар. Урман буендағы яшын аратылар, сине қалдырған күйне жырлаялар. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. بسم الله الرحمن الرحيم أمان جئتك لقي الله يشغل الله مخرج ورزقه من حيث لا يحتسب ومن يتوكل عليه الله حسبه إن الله بالغ أمره قد يشغل الله كل شيء قدير برحمتك يا أرحم الراحمين.